Исәнмесез, рәхим итегез. Озан Экспода бүген кунакларны бусагадан ук елмаеп каршы алалар. Кызлар Кытайларның милли киеменнән. Кызыл төс якты йөз, сары кояш җылылык дигән сүз. Тирә-юньгә татарча көйләр яңгырый. Растки дип аталучы беренче форум шулай милли төсмердә башланып китте. Хайрлы сәфәрегезгә дә доброе утро. Нихау. Искренне рад приветствовать вас. Рөстәм Миңнеханов кунакларны татарча, русча һәм кытайча сәламләде. Бүгенге шартларда Россия Кытай арасындагы багланышларны ныгыту өчен оештырылган яңа форумның бик әһәмиятле булуын әйтте. Узган ел Татарстан белән Кытай арасында товар әйләнеше 1,5 миллиард долларга җиткән. Россия белән Кытай арасында бу күрсәткеч 100 миллиард доллардан артык. Безнең сыналган ышанычлы хезмәттәшлек юллары бар. Татарстан Кытай провинцияләре белән актив эш бара. Сегодня, благодаря личным усилиям глав двух государств, Российской Федерации и Китайской Народной Республики, есть максимальная возможность максимально активно работать на также и межрегиональном уровне. Хәзерге вакытта Кытай, Россия һәм Татарстан өчен төп партнерларның берсе. Растки форумында 24 илдән, Россия төбәкләреннән 5000-нән артык кеше килгән. Хезмәттәшлек тагын да ныгыячак диләр. 首先，请允许我代表我 Ике ил өчен дә файдалы һәм отышлы булган хезмәттәшлек булдыру безнең төп максатыбыз. Бергә эшләү өчен мөмкинлекләребез бик күп. Безгә бергә җыелып, яңа үсеш юлларын билгеләргә кирәк. 公司在生产的过程当中，在建厂的过程当中。 Форумның күргәзмәсендә 30дан артык компания үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итә. Аның яртысын Кытай машиналары алып тора. Автомобильләрнең 10дән артык төре бар. Аларны Рөстәм Миңнеханов та карап чыкты. Кытайдан килгән белгечләр Татарстандагы нефть сәнәгате белән кызыксына. Выставка связана... Без үзебез дә Кытайның нефть каласыннан килдек. Татарстанда да нефть чыга. Бергә эшләү теләге бар. Форум бик ошый. Казан матур шәһәр. Бигрәк тә кичен. нефтяников на нашей выставке. Без исә икенче күргәзмәләр залына күчәбез. Ул тулысынча металл эшкәртү һәм эртеп ябыштыруга багышланган. Монда иң заманча технологияләр тәкъдим ителә. Бүгенге шартларда Кытайда эшләнгән җиһазларга ихтыяҗ бермә-бер артты ди белгечләр. Форумда яңа партнерлар табарга була. Мәскәүдә бу күптәр ватанда вот тараммандай станоклар. Рабочий лошадка инде бу. Татарлар һәм Кытайлар очрашкан җирдә чәйсез була димени. Монда менә күргәнебезчә чәйне зур чынаяклардан түгел, ә шундый кечкенә генә савытлардан эчәләр. Рәхмәт сезгә. Иң мөһиме аның күләме түгел, тәме, исе һәм менә шушы искиткеч мизгелләрдән ләззәт алу. Чәй табыныннан соң кунаклар эшлекле өстәл янына күчә. Растки форумында шәһәрләрне берләштерүче чарада фикер алышалар. Монда төрле илләрдән 150 җирле хакимият вәкилләре җыелган. Шунысы игътибарга лаек, Казан элек-электән көнчыгыш һәм көнбатыш илләрне тоташтыручы кала булып тора. Башкаланың 23 илдә үзара хезмәттәшлек итә торган 62 шәһәре бар. Шуларның 6-сы Кытайда. Очрашуда рухи кыйммәтләрнең ныклыгы турында да сүз барды. Стремимся укреплять и развивать принципы добрососедства, взаимопонимания представителей разных народов и религий. Казань успешно развивается, занимает ведущее место во многих рейтингах, выступает площадкой для проведения крупных мероприятий по развитию евразийского диалога, укреплению сотрудничества со странами исламского мира, ЮНЕСКО, Организации города всемирного наследия, Объединенные города и местные власти и по многим другим направлениям. Форумда 40-ка якын секцияда 11 юнәлеш буенча фикер алыштылар. IT-технологияләр, робот техникасы, авыл хуҗалыгы тармагы. Татарстан игенчеләре һәм терлекчеләр үзебездә җитештерелгән азык-төлекне Кытай базарына чыгарырга теләй. Ите дә бар, сөте дә бар, игене дә бар, төрлесе. Шуңа күрә ничек инде алар интерес проявить ителәр безнең продукциягә. Шуңа күрә шул ни белән исәп бергә эшләргә инде. Дөньядагы барлык халыклар өчен үтемле һәм аңлаешлы булган бер күренеш бар. Ул мәдәният һәм сәнгать. Менә бүгенге форум кысаларында республикабыз яшьләре килгән кунакларга милли киемнәрдән республикабыздагы горыф-гадәтләрне һәм традицияләрне тәкъдим итәләр. Нәкъ менә үзенең телен, динен һәм йолаларын саклаган халыкны гына башкалар да хөрмәт итә. КФУда белем алучы студентлар форумга килүчеләргә Татарстандагы мәдәни мирасны тәкъдим итә. Бу мәдәни багланыш күренеше. Казан Федераль университетында Кытай яшьләре укый. Алар беркайчан да дәрескә соңга калмыйлар. Дәресләрне һәм дәресләрдә бирелгән материалларны үз вакытында бик төгәл итеп үзләштереп киләләр. Бүгенге көндә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният багланышлар институты
Кытайдагы берничә югары уку йорты белән турыдан-туры хезмәттәшлек итә. Мәсәлән, менә кашык белән уйнарга да теге дусларыбызга, чит илдән килгән дусларыбызга кашык тоттырабыз да алар кашык белән уйнап без җырлыйбыз. Уртак хезмәттәшлек турында иртәгә пленар утырышта сөйләшәчәкләр. Рөстәм Миңнеханов әлеге форумны даими Казанда үткәрергә тәкъдим итте. Киләсе елда ул ноябрьдә узарга тиеш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.